Мен сені яратам, Ясминекей деп жазылған, көрдіңіз бе? Міне ол сумка. Лабая Хайдарбеговичевқа болып шықты. Сақаллы қарт достым велосипед Уфаға барған. Бірсі шаурма бір. Енді шаурма тілейін. Южный мегастройларын озып кеттім. Шейлік 200 сом ақша берді. Менің коллегалар көзліклерін сіртірге шынкей жепшік қорлы яңғыр яуы. Соттан пайдаланып шында юып аларға бұлдым. 4 пакет кіріп орнашты менің сумкаға, һәм бұл шоқтай соллайды. Салам достарым. Әй, бұл мен Фаил Ахимадов, Болға радио салып барушысы журналист. Енді жай күні менің достарым курьер болып ергеш велосипедті бик көп язғаннар еді меңа. Тағын шулай давам етәл экспериментіңні, тәжірибеңні, тағын көп мақша эшләп буланда, жай генә түгел, қыш бар бит әле, яз бар, көз бар, дип һич вакытым булмаган иде дусларым, сезнең шушы гызырларыгызны, сорауларыгызны үтәргә. Ниһаять менә минем бүген ял, якшәмбе, һәм инде дустым белән курьер булып чыгарга ниятли бүген җепшек, ләкин бу мине куркытмас дип уйлыйм, һәм тиз генә мин үземнең ничек итеп әзерләнгәнемне сезгә таныштырып китәм дә башлап җибәрәбез дуслар. Бүген якшәмбе минем яки йөгәргә чыгарга, яки велосипедта чыгарга дип уйлап тора идем. Ә нишләп аны файдалы итмәскә, яме, акчалы итмәскә? Ягъни мәсәлән, акмасада тама тамчыдан күл җыела диләр, һәм бергәләп күп акча эшләп булганын Яндекс курьер булып, ансында ачыкларбыз. Менә ул сумка, дуслар. Менә монда инде минем телефонны тота торган. Монда powerbank тапкан идем. Алай булай телефонның хәзер салкында зарядка җитми. Менә шундый powerbank. Кабеле дә бар әнә. Монысы инде минем пишәткән, менә ул сенсорный, ягъни шуны салмыйчанда телефонны идарә итеп була телефон белән. Бу инде минем сакаллы карт дустым велосипед, Уфага барган велосипед, һәр даим мин аңа йөрим. Инде менә алдагы шиналар инде пеләшләнеп беттеме? Хәзер алыштырдым инде менә. Монысы хәзер өне шундый менә дигән таймый торган дип уйлыйм инде. Шушы бузлавыклы юлларда. Ярар, Аллага тапшыр. Башлап җибәрдек. Шулай итеп, дуслар, бер 15 минут көткәннән соң миңа заказ бирделәр, һәм мин кузгалдым. Мен сине яратам, Ясминекей дип язылган, күрдегезме? Казан дәүләт университетының журналистика факультетында укыганда Аграновский дигән журналистның төрле һөнәр ияләре булып эшләп язылган очерклар китабын бик кызыксынып укыган идем. Хәзер инде менә шуны үзем тормышка ашырам. Бу якларны беләсездер инде, дуслар. Әйдәгез әле үзегез шавалагыз кайсы яклар икәнен. Хәерсез аны инде бу видеоны карасагыз беләчәксез. Бүген 0 тирәсе. Инде әйтүемчә, дуслар, Аграновский дигән журналист Казан дәүләт университетында укыганда аның китаплары төрле һөнәр ияләре булып эшләп, шуннан алынган тәэсирләр нигезендә язылган очерклары. Миңа әйтүемчә нык тәэсир иткән иде. Дөрестән дә, әгәр инде син журналист икәнсең, төрле һөнәр ияләренең эшләренең үзенчәлекләрен 100% ук булмаса да, ләкин яхшы белү өчен бу һөнәр иясе булып эшләп карарга кирәк. Менә мин сәгать 2-гә кадәр эшләргә дигән слот алдым. Димәк, иртән моннан якынча алганда 2-гә кадәр 4 сәгать эчендә күпме акча эшләп булганын да чамаларбыз инде, дуслар. Менә мин килеп җиттем, дуслар. Хәзер менә шундый сигнализация да бар бит әле, крутой. Керәбез хәзер казалар. Менә ул минем подъезд, дуслар. Килеп тә җиттем. Һәм инде мин беренче заказны тапшырдым да. Күргәнегезчә 92 сум булды. Заказны алган, юлда барган вакытларны һич видеога төшерә алмыйм. Чөнки заказны эшкәртергә кирәк. Хәзер инде менә икенче заказны көтәбез. Монсында турышып карыйм әле, ничек булыр, кая булыр. Икенче заказ килде, дуслар, ләкин ул Лабая Хайдарбеговичевка булып чыкты. 20 минутка кадәр вакыт бирде. Җыя барырга ашыкмыйчан гына. Менә хәзер светофорда. Һәм инде мин киттем чираттагы заказга.
Айтуымша мен жаяу деген тарихта. Мен де велосипед біле ерем, танышқан ашық мешаңын айтуымша. Qozon Davlat Universitetining jurnalistika fakultetida bilim bergan ustozim Ildar Abay Nizamov aytaydi. Jurnalist kutuvchi bilan kutuvchi darajasida, prezident bilan prezident darajasida siylasha, oralasha bilirga tegish deb. Bugun endi men sizning bilan kuryer darajasida oralasham, ham shusha videoni taqdim etaman. Görüştük. Маршрут перестроен. Заказ алынды достар. Bu yo'li tag'inda ko'proq vaqt berdi. Chunki 3 шақырымда 300 metr ko'rsatdi navigator. Яндекс навигатор адаштыргалап бери торгач, килеп тә җиттем менә. Бик уңайлы. 40 минуттан артык барырга иде. Мен инде. Әллә Вы на месте. 15 минут эчендә, 17 минут эчендә килеп җиттек. Фикспресстан алган товарны инде тапшырдым. Бер бала өчен анда канцтоварлар иде бугай. Хәзер менә туктаттылар әлеге селфи һәм шушы коробның, шушы сумканың фотосын җибәргә кирәк диделәр. Менә мин инде җибәрдем. Хәзер әле обработкада тикшерәбез диделәр. Менә монда урындыкларда әзерләп куйганнар бугай, арган кешегә утырырга. Рәхәтләнеп утырып, хәзерләнеп көтәбез чираттагы селфиның һәм сумканың кабул иткәннәрен, фотоларны һәм инде яңа заказларны. Менә күргәнегезчә суммасы 295 булды ике заказның. 200 сумнан артык менә монда килү. Экспресстан алып 40 минутлыкны мин 20 минутта килдем әйтүемчә. Мен инде дуслар белгәнегезчә чираттагы заказы ачам. Лентадан бирделәр аны. Маршрут перестроен. Продолжайте движение прямо. Поверните налево. 15 минут вакыт бирделәр. Җәяүле тарих белән. Әле ничәдә барып җитәбез. Поверните направо. Әйбәт бит инде бер сәгать рәхәтләнеп велосипедта йөрисең, язган өчен акча түлиләр. Сәламәтлегеңдә яхшы тотасың. Дөнья күрәсең, Казан буенча сәяхәт итәсең, кешеләр белән аралашасың. Хозурлык. Biraz пычрак инде әлбәттә менә. Аяк киемнәрне азрак сиптертә. Ләкин минем аяк киеме күргәнегезчә теге резин итек. Шуңа күрә аны кайткач җуып җибәрәсең дә бер ниндидер пычрак якмый. Минем коллегалар мине узып та китәләр. Нигәдер бер риваять искә төште бит әле. Бер пәйгамбәребезнең якын сахабәсе төннәрен шулай мохтаҗларга җилкәсенә капчык асып ризык таратып йөргән. Кешеләр аның кем икәнен белмәгәннәр. Бары тик шушы сахабә вафат булгач кына аның җилкәсендәге мозольләрдән кем икәнен белгәннәр. Менә шундый хәлләр. Менә лента тасма кибете килеп тә җиттек. Шунысы бар монда кибетләрдә пятерочка, магнит ленталарда һәм башка кибетләрдә йөкләр, товарлар шактый авыр була. Инде кафе, ресторан, ашханәләрдә анда ризыклар гына бит әллә ни авыр До түгел. конца маршрута осталось Ләкин бер 50 үзенчәлеге бар. метров. Кафеларда, ашханәләрдә анда кафе, кахвә яки сок, яки чәй бирәләр. Алар бик селкенеп йөрсәң түгеләләр термокопта. Шунысы да бар. Инде монда йомырка да булырга мөмкин. Менә нинди профессионал булып сөйли башладым менә. Шулай өйрәнәсең һәр эшне. Үзенчәлеген. Вы на месте.
зур 4 пакет. Шулай итеп менің сумка тулып та қойды. Һәм аның авырлыгы да шактый салва булып чыкты. Күргәнегезчә, дуслар, сумка шактый зур иде. Аның каравы менә шундый миләшләре уттай балкып торган. Йорт янына, фатир янына килеп җиттем. Һәм инде икенче подъезд. Алып килде мине навигатор. Шактый булгый, күргәнегезчә 4 пакеттан тора иде. Арасында 5 литрлы суда бар иде. Шуңа күрә шактый гына авыр дисәм инде әлбәттә ярланган кебек. Ишисең инде екші булгач, курьер булгач. Миләшләргә карап Поверните налево. саклана алмадым, дуслар, чираттагы заказ килде. Хәзер шунда барабыз, менә бик тиз. Продолжайте движение прямо. Бер атны килеп кенә торалар. Мин инде хәзер кыздым. Бишәткәләрне салдым, иртән бик әле салкынча иде. Кебек иде. Хәзер инде менә велосипед әйләндергәч, зур йөкләр ташыгач, кан кызды минем. Ялан кул йөрим, туңмый куллар. Монда 2 шаурма кара-каршы. Берсе шаурма 1, инде шаурма дим. Исләре, әйткәндәй, башларны әйләндерәделәр менә. Керәбез хәзер менә монысына заказны алабыз инде, үтәнчән генә. Шул 15 минут вакыт биргән иде. 5-6 минутта килеп тә җителде инде. Южный мегастройларны узып киттем. Күп калмады монда хәзер килеп җитәргә. Метрога, Җиңү проспектына. Продолжайте движение прямо. Артта шаурма исләре. Борынны кытыклый. Через 50 Чөнки инде метров төш вакыты поверните җитте. налево. Гүл хәрәкәттә булгач, хәлләрне үзегез чамалыйсыз әйме. Хәзер кайда икән дип әйтә ул миңа. 50 метрдан соңга. Поверните налево. Менә монда бер. Через 50 метров поверните направо. Ярар. Аңладым, рәхмәт. Менә шушы ишек алдына янә дә Burger King'тан заказ алып килдем, дуслар. Һәм беләсезме, адәм баласы нәрсә диләр әле? Турычлы сүз. Менә миңа шәйлек 200 сум акча бирде. Изге теләкләр теләдем инде үзенә. Рәхмәт, саулык. Менә бит. Әле нинди зур 4 пакет алып килгәч, андый нәрсә күзәтелмәгән иде. Моңа Burger King'тан күп кечкенә бер пакет алып килдем инде, әйме. Әйтүемчә, пауза алдым мин. Бераз гына күзлекләрне сөртергә, чөнки җепшек карлы яңгыр ява. Тагын инде 1 сәгать чамасы калды. Шулай булгач үзегезгә карагыз, 3 сәгатьтә 700-дән артык, 700 ярым тирәсе хәтта. Менә скриншотын куям хәзер. Димәк, 4 сәгать эчендә якынча 1000 тирәсе эшләргә була дип уйлыйм инде. Яхшымы, начармы? Әгәр 8 сәгать 2000 тирәсе була дип җыю. Мөмкин әле машинада, мөмкин велосипедта, мөмкин электр велосипедта бу сумманы арттырырга да була. Нәфис битергә таба 2 минут калды. Менә аяк киемнәре шундый рәхәтләр, минем шалбарлар. Саттан файдаланып шунда юып алырга булды. Монысы шешерәтә дип тузан сикедле. Дуслар, ничексен бу эксперимент сезгә тагын дәвам итәргә кирәкме, юкмы дигәндәй. Burger King'ta buldum, Сейнбекәдә булдым. Менә чираттагысы. Эй, нинди матур чәчәкләр арасында йөрим мин, Әле җитмәс акча эшләп. Менә шундый хәлләр, дуслар. Инде күп калмады. Мин инде тагын бер 2 заказны эшләдем. Төшәбез. Минем эшем бетте, дуслар. Мин инде фронтларга кадәр әллә кайларга, заводскаларга барып әйләндем. Мин хәзер шул урынга килдем. Курьерны чакырмасагыз да, үзегез һава сулап, яки үзегез минем шикелле велосипедта шулай акча эшләп алырга була, саф һавада йөреп алырга була. Мөмкин электр велосипед алып, Казанны карап экскурсиягә йөрисегез килә икән.
Şolay itip, dostlar, endi qarаңгылана башлады. Саубуллашып торам. Сездер белән. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Журналистны аяклары туйдыра диләр. Журналистны гына түгел, курьерны да әлбәттә аяклары туйдыра. Бу ике һөнәр бер-берләренә бик ошаган. Әлбәттә, аерылып та торалар.